Кайттылар малай ауылга. Кәҗә матайы белән веш бөтен авылны тузанга туздырдылар, йөгерәләр. Ул даже әбиләр белән дә исәнләшмиләр. Разве шулай ярый авылга кайткач? Монда бит күңел дигән әйбер бар. Кирдем Гөлчәчәккә, Гөлчәчәк минем күршедә яши торган кыз, менә Уфа була бит әлееме, менә тәртипле кешеләр. Бу Гөлчәчәк бу менә нык тәртипле кеше, менә әбисе белән үскән ул. Менә бисмилла, бисмилла, бисмилла бүтән әйбер белми ул, менә бисмилланы. Еще Гөлчәчәк р хәрефен әйтә белми. Хәзер дә әйтә белми. Ну Гөлчәчәккә р хәрефе мишәт итмәде, ул 5 бала тапты, кияүгә дә чыгып тормады, аптыраган инде ул, әллә шунда. Бүтән авылга бер Гөлчәчәк инде. Хәзер. Гөлчәчәк кирде дә. Әтине пилорамына чыктык та записка язабыз теге крутойларга. Химический карандаш белән. Ма дидем. Ма ждем вас дидем дә. Такырыкның урысчасын белмибез. Мин аны хәзер дә белмим әле дөресен генә әйткән. Гөлчәчәк курка малай куллары калтыраган тегенең кызы. Может кигәкмиде гади. Как инде кигәкми мин әйтәм, кигәк. Безнең авыл бит ул. Давай мин әйтәм, язабыз, была не была, алла инде. Ма дидем. Ма ждем вас в Токороке дип яздым да куйдым. И килделәр. И без дә бардык. Biz teristə üskən gümbər что ли, biz bit, krutoy kızlar. Bizəndik ma, apayının tenləri bilən, əninin tuşların urlap, ol tegi zavarkaga pisokны разводить etib, mındı çolkalarını bastırıp koyduklar. Ya seygiz misin şunday çolka? Kızlar bigirək yemsiz bulğanı ya. Yemsiz bit indi. Әлі дискотекаға түшкенде жер шықса ортқа қойрайды, ул хатırlыйсыз ма? Балайта, малай, çolka. Çolkalarına қатырып барып отырдық тукурукка. Мында бүрәнә үстендә отыралар теге ике крутой жигит. Бүрәнәнең артқы ягында башланган кишерткандык, мында отырабыз без. Гөлчәчәк инде бисмилла. Мин иштәге урысча сүзләрне кабатлыйм, весь мин әйтәм, тетәм хәзер чыгам да бәрәм тегеләрне. Бәрдем. Шыкты бер мәлне җил белсәгез, ул теге күрше Сагит абыйның кымын өскә күтәреп тиреп бәрде. Ул Гөлчәчәкнең күзенә кым кергәндә теге тилесе күзен ышкыган. Әнинең тушы. Гөлчәчәк утыра кызлар, кап-кара панда кебек белсәгез менә. Авызда шытыр-шытыр ком. Çolkalar üskә менеп китте. Кычырткан шага, кашына теге җегетләр янына чыгып бастык икәү. Курица диделәр дә кайтып киттеләр. Все, бетте шул көнне. Илсия Бәдердинованың шәһәр җегетләре белән отношениялары мәңгелеккә бетте шул көнне. Даны мин әйтәм сезнең шәһәр җегетләрегезне. Яшәсен үзебезнең авылныкылар ичмасам дип.